Muhterem tamaşaçılarımız, qonaqxonamizga rahim etiniz. Studiyamızda qonaqda Bütün Dünya Tatar Kongresi qarşısında işləp gelişi Bütün Rossiya Tatar Ailesi Fondu yetekçisi Milevşa Gayfullina hem Qazan şəhərinin Oqsaqallar Şurası rəisi Mərcani Məscid İmam Xatibi Mansur Həzrət Cəlaleddin. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleyküm. Менә әниләр көне якынлаша һәм бу уңайдан Бишек җыры дигән бәйге башланып китә икән. Бу хакта тулырак сөйләгез әле. Менә Bütün Rossiya Tatar Ailesi Fondu үзегез беләсез, бик күп оешмалар белән эшлибез бит инде. Менә мәчетләр белән дә эшлибез. Гаилә мәчете, Ярдәм мәчете, менә хәзер Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге мәчет белән бик актив эшлибез. Бик матур чаралар оештырабыз. Татар милләтен, татар телен пропагандалау буенча үзегез беләсез, Шиһабетдин Мәрҗани әйткән, İslamda dinde eçey bir yok, noalar dinni saklıyorlar degen milli tel, milli garevgadet, milli kiyim. Менә шушы үзегез беләсез, татар гаиләсенең ике канаты, аның берсе ислам дине, берсе туган тел. Шунарга күрә без менә бөтен оешмалар белән эшлибез. Бу Бишек җыры дигән конкурсны игълан иттек. Бишек җыры дигән конкурсны игълан иткәннән соң безгә шалтыратучылар да булды. Бишек җырын инде конкурсны аны уздырдылар инде, нишләп сез уздырасыз дип. 7 миллион татарга бер генә конкурс кирәкми. Конкурслар булсын. Bütün uyuşmalarda uzdırsın, bütün әниләрдә бишек җырын җырласыннар, балаларын шатландырсыннар, milli телебез идә дә, көн күрешебездә дә яңгырап торсын дип, бишек җыры конкурсын игълан иттек тә, аны безгә мөрәҗәгать итәләр. Без өлгерәлмибез, сузыгыз вакыты озынрак булсын дип. Без аны хәзер 8 мартка кадәр уздырырга уйладык. 8 мартта конкурсның йомгаклары булачак. Гаилә көнендә 15 майда ул конкурска йомгак ясала, анда инде тәбрикләүләр булачак. Тәбрикләү jüri diye biz nidir jürini saylamadıq. Biz bütün bunu internette işleybiz. Jüri bütün halk bulacak. Layık koyalar da kim küpmen jigan, niçik jigan, şuşunu anlarsın, isepke alıp Халыкның күңеленә хуш килгән җыр димәк җиңүче булачак. Җиңүче булачак. Әйдә конкурсның хэштегларын без экраннарда күрсәтербез, анысын тәкъдим итәрбез. Мансур хәзрәт, менә сездән сорыйсым килә, менә Бишек җырын тыңлату ул гади генә баланы юклатып җибәрә торган бер юла гына түгел. Бу минем уйлавымча ниндидер балага әдәп, иман, бәлки әхлак бирә торган шундый бер әйбер булса кирәк. Нәкъ шулай. Әлбәттә дөрес әйтәсез. Менә шуның да башта әйтәсем килә, без бит инде дин әһелләре булгач, без күбрәк конкурслар үткәрәбез. Коръан бәйгесе, Азан бәйгесе, анда хәдисләр, тәфсирләр һәм башка. Монда менә бу бала дөньяга килгәч, әдәм баласы дөньяга килгәч, әлбәттә әни тавышын ишетә, әни тавышын әллә каян таный. Менә бу бишек җыры. Шуннан да бүгенге көндә без аны онытабыз. Кызганыч. Онытыла бара. Яшьләребез бүген күбрәк мобильный телефон, башка радиолиниялар, әллә нәрсәләр куялар да, шулар менә баласын йоклаталар. Әмма ләкин бетә бит ул, китә бит. Кайчан булса без аны искә генә алырбыз, шундый хәл булган икән дип. Шуңа күрә онытмас өчен без аны тырышабыз. Бүген көндә менә бөтен Россия буенча без менә бирдек игълан, һәм бөтен Россиядән, Калининградтан алып Сахалинга хәтле kimdə nindi bişik jırları var, rəhim etsinlər, şuna etsinlər, ilətəviz. Менә şundan da kирәк. Bugün gündə әниләребез, әбиләребез үзләре дә аңлыйлар. Чөнки бишек җыры бу дога шикелле бара. Баласын яткыргач, баласына теләк тели, дуга кыла. Әнинең дугалары бит инде, әнинең дугалары белән бала бара. Менә шуңа күрә менә бу бишек җыры ул бишек җыры гына түгел, әмма ләкин дуга балам imanlı olsun, akıllı olsun, milletimize faydalı kitirat olsun, devletimize, dinimizge, hem üzerinde türlü anda nasıl mühimi anda küyle kirek mi bir şey jiranda. Kayıksı bir eytebit, bana yok kiye yok, jırlı almayı. Can tilben işleri turunda siz beraber. Evet, şunun turunda, eni bit elle koyan tabi. Şu vakitte bala eni tavukşunu işitkende
күзен җимеп, әкрен генә рәхәтләнеп, тынычланып йокларга китә бит инде. Менә бишек җыры тыңламаган кешеләр агрессив була дип әйтәләр. Җәмгыятьтә соңгы вакытта менә бәлки агрессиянең артуы да шуның белән бәйле түгелме? Әлбәттә, бүген күрәбез агрессияны, яңалыкларны карасак, телевизордан карасак, агрессия бит, боевиклар, ниләр карый балалар, нинди тәрбиядә үсә. Элек бит безнең телевизор карар эчендә бит инде, как коллеги, алалар иде бит инде, бөтен нәрсәне чыгармалар иде бит. Нинди матур мультфильмнарыбыз бар иде. Бүген көндә хәтта шул мультфильмнарда, менә шуны опять-таки бишек җиренә кайтканда, әйтәм, менә бу көндә спокойно чумалышны бөтен кеше карый һәм ул бөтен кешегә таныш. Менә кин татар кинәләре, ну юк бит алар. Бишек җире, ну юк бит алар. Менә шуңа күрә дә безнең конкурс оештырыла һәм бу бик изге, бик күркәм вазифа. Исәнмин башкарырга һәм тагын җиңүчеләр белән студиядә күрешергә насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Амин. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.